Xeyirli kеш исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, эфирда Саба дулкыннары телевидениесе. Сезне зәңгәр экраннар кошына җомга көн чыгарылышын карарга дәшәбез. Антна информацион программасында хәбәрләр белән сезне мин, Альмира Мәүлетова таныштырырмын. Шушы көннәрдә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Нургали улы Миннаханов рәислегендә район активы белән киңәшмә үткәрелде. Анда сүз кышкы чорга котельнияларны тулы тәртипкә китерү, җитешсезлекләрне 1 сентябрьгә кадәр бетерү турында барды. Авыл җирлекләрендә һәм Саба белән Шәмәрдәндә урнашкан объектларның газ белән ягу котельнияларының нинди хәлдә булулары турында торак коммуналь хуҗалык җитәкчеләре Илнур Хабибуллин һәм Нургали Тимергалиев таныштырды. Бик тиздән көз, аннан кыш та җитәр. 1 сентябрьгә барлык котельниялар файдалануга тапшырылган булырга тиеш, диде Рәис Нургалиевич. Халык хуҗалыгының бик тә мөһим өлкәсе төзелеш тармагы хезмәтчәннәре августның 2 якшәмбесендә һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтте. Бу көн Россиядә федераль дәрәҗәдәге бәйрәм булып санала. Һәм аны безнең районда да ел саен зурлап бәйрәм итәләр. Тулырак алдагы материалда. Лесхоз бистәсенең Сабан туй мәйданында районыбыз төзүчеләре бәйрәм итә. Беренче тапкыр төзелеш тармагы хезмәткәрләренең бу һөнәри бәйрәме СССРда 1956 елның 12 августында Югары Совет Президиумы буйрыгы белән оештырыла. Шунысы кызык, бу истәлекле көнне билгеләп үтә башлаган вакыттагы күп кенә гореф-гадәтләр бүгенге көннәргә кадәр килеп җиткән. Шушы өлкәдә уңышларга ирешкән иң тырыш төзүчеләрне тәбрикләргә Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннаханов, район башкарма комитеты җитәкчесе Рауль Гасимов һәм башка җитәкчеләр килгән иде. Дөресен әйтергә кирәк, төзүчеләр кенә түгел, бу өмет кенә. Безнең һәрвакытны среди мужчин и женщин тоже команда икшәкче киләчәк безнең төзүчеләр белән бәйле булды. Зашыплаганнан икшәкчедән зашыпалабыз. Беренчедән мин әйтәсем килә, 24 илләргә һәм 16 килограмм хатын-кызларга командалар алабыз икешәкчедән. Нинди генә авыр вакытлар булмаса да, подтягивание на перекладине мужчины главное. Төзүне оттырырга тырыштылар. Может тоже республикамызда тормышның көндәлек яхшылыгы бек мишках булар безнең инде белгәнчә менә 2008 елларда авырлыклар булды. Ә безнең һәм волейбол да безнең губернаторларда ремонт ясау икеләтә арттырдылар. Үзенең Төзүчеләр үз вазифаларын үтәгән вакытта халыкның өмете көннән-көн иң авыр вакытта инде нинди авыр вакытлар булмасын, безнең танеклар төзелешләре булды. Ул бөтен инде хәзер менә безнең федерация алдында да өмет тудырды. Рәхим итегез менә веселый старта судьяларында килегез. Ахыргы елларда яңа именно бу кызлар башлыйбыз веселый стартыны. Иннополис города барлык республикабызда. Кемнәр разбивание гашка судьялар ишетә торыгыз. Алганда да өйдә киртәне генә рәтләп куйсаң да, менә минем бригадир веселый стартыдан командадан ясалып. Әйткәнемчә 3 мужик шуннан 3 мужикның берсе обязательно обязательно була тиеш. Бу көндәге И 3 хатын-кыз. Бу тормышта яшәгән кеше ниндидер Так, судьялар килесезме төзү белән бәйле бер казак кына калган. Ул төзүчегә әйләнә. Шуның өчен профессионал төзүчеләрне аерым мин тәбриклисем килә. Аларга хөршәй сәламәтлек. Бүтән хыяллары тормышка ашсын, сыйфатлы, аларга төзүләр булсын, бүтән халыкның шуның белән күңеле күтәрелә. Инде халыкка әйтәсем килә, бүтәнесендә
Аларны тоже шушы профессионал бәйрәм белән тәбрикләргә. Алар профессионал булмаса да, бөтенебездә төзелеш өчен һәрвакыт көтәбез. Үзебез эшләмәсәк тә кемдер җитәкчелектә итә инде. Ул тоже төзүчелеккә керәдер дип уйлыйм мин. Шуның өчен бөтен халык бәйрәме киләчәк буынны алсак та без беренче үзебезнең киләчәк буынны төзергә өйрәтергә тиеш. Кайсын өмет ул төзүче беренчектә өмет булачак түгел, безнең киләчәк булачак түгел. Шуның өчен бу көнне зурлап кабул итәргә кирәк. Безнең нинди матурлык бар. Үзебезнең авылларыбызда, шәһәрләребездә, предприятиеләребездә аның шушы төзүчеләр сыйфаты аркасында. Төзелеш белгечләре вәкилләре хезмәте бәрабәренә республикабызның икътисади үсеше, һәр кешегә уңайлы мөхит һәм югары сыйфатлы заманча тормыш булдырыла. Алар төзегән биналар замандашларыбызга һәм безнең киләчәк буыннарга хезмәт итәчәк бит. Буттай урак үсте булса да, төзүчеләрнең бик тыгыз эш вакытлары булса да, шушы 1955 елда Ворошилов подписать иткән указ нигезендә билгеләнгән төзүчеләр көнен билгеләп үтүне булай булыр дип таптык. Һәм районыбызның барлык төзүчеләре шушы матур мәхәббәт бинага, мәйданга җыйналдылар. Чын күңелемнән аларга иң кадерлесе исәнлек, саулык, сәламәтлек телим, чөнки бу кешеләр гомерлеккә төзеп үзләре яшәгән чорда ук мәхәббәт һәйкәлләр куючылар дип минем әйтәсем килә. Төзүчеләребезнең барсына да эшләрендә олы уңышлар телим. Төзегән биналары белән халыкны куандырсыннар иде үзләре. Шушы үзләренең төзегән биналарына, төзегән юлларга, шулардан йөреп, күреп, шатланып, куанып яшәсеннәр иде. Аларның сәламәтлекләре нык булсын, чөнки алар көндәлек, кышын, җәен ачык һавада эшләүчеләребез. Бүгенге бәйрәм белән чын күңелдән төзүчеләрне генә түгел, барлык районыбыз, республикабыз халкын котлыйм, чөнки бөтен республикабыз инде соңгы 10-15 елда олы, зур бер төзелеш мәйданы булып тора. Төзелешләребез бик киң колаш алды. Тагы бер кат барыбызны да шушы олы бәйрәм белән тәбрик итәм. Алдагы елларда да хезмәт белән бәйрәмне каршылап, шушындай матур итеп, күңелле итеп, ял итеп, аралашып бәйрәм итәргә насип булсын иде. Районыбыздагы күп кенә төзелеш эшләрен ПМК 159 оешмасы башкара. Алар тапшырган объектлар һәрвакыт заманча, югары сыйфат белән эшләнгән була. Җиң сызганып эшли, күңелле итеп ял итә дә беләләр. Безнең районыбыз төзүчеләре шушы матур Лесхоз Саба җирлегендә бәйрәмне бәйрәм итәләр. Мин шушы форсаттан файдаланып, үземнең коллективта эшләүче бөтен төзүчеләрне, безнең коллективта эшләп чыккан пенсионерларыбызны, төзүчеләрне һәм районыбызның барлык төзүчеләрен профессионал бәйрәмнәре белән тәбрик итәм. Аларга исәнлек, саулык, киләчәктәге зур уңышлар, сау сәламәт булуларын телим. Менә бүгенге бәйрәмгә сезнең коллектив нинди уңышлар белән килде? Бүгенге көндә безнең коллектив, мин әйтәм инде, зур уңышлар белән килдек дип, чөнки хәзер бит санала кешеләргә без бар кешеләргә дәгән эшләгән хезмәт хакларын вакытында биреп барабыз, налогларын түләп барабыз һәм безнең алдагы көндә ышанычыбыз бар. Коллектив 100% эш белән тәэмин ителгән, тулы куәтенә эшли. Шуңа күрә монда мәйданда да безнең коллективның хезмәтчеләре бик күп. Аллага шөкер, әйбәт уңышлар белән килеп ятасым килә. Бүген сезнең өчен иң тәҗил мәсьәлә нәрсә ул? Нинди объектны тиз генә файдалануга тапшырасыгыз бар? Менә нәрсә өчен җанасыз киясез? Хәзер инде мин әйтмәсем, безнең объектлар башланып, еллар буена сузылып эшләнәләр дип, иң тәҗил мәсьәлә бүгенге көндә коллективта матур гына иттереп, бергә аңлашып эшләү. Фидакар хезмәт, нәтиҗәле эш һәм тармак алдында торган бурычларны уңышлы хәл итү буенча билгеле ПМК 159 оешмасы да коллектив белән бергәләп бәйрәм итәргә килгән. Тормышның үзе кебек үк, районда төзелешләрнең туктап торганы да юк диярлек. Әлеге оешма да үзеннән өлеш кертә. Иң беренче бүген шушындый матур көндә мин районыбызның җитәкчеләрен, барлык район төзүчеләрен, үзебезнең коллективтагы төзүчеләрне шушындый зур бәйрәм, матур бәйрәм, төзүчеләр бәйрәме белән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Котлыйм. Нинди уңышлар белән килдегез? Бүген көндә Аллага шөкер дип әйтергә кирәк. Коллективыбызның район җитәкчесе аркасында, республика җитәкчесе аркасында эшләребез бик күп. Ферма юллары эшлибез, авыл юллары эшлибез, авылларга су кертәбез һәм нинди башка төрле платиналар эшлибез, аларны ремонтлыйбыз, яңаларын төзибез. Тагын бер мәртәбә әйтәм, Аллага шөкер коллективның эше күп. Исән сау булырга язсын. Быел шушы
алган эшләрне ел ахырына хәтле сыйфатлы итеп, әйбәт итеп вакытында тапшырып бетергә язсын. Алдынгыларны тәбрикләү, районыбызның мәдәният хезмәткәрләре әзерләгән күңелле концерт номерлары төзүчеләр бәйрәменә ямь өстәде. Ә иң күңелле мизгелләр халкыбызның милли уеннары вакытында иде. Шүлмәк ватыш, капчык киеп йөгерү, капчык сугышында һәркем теләп катнашты. Милли көрәштә исә иң җитезләр, иң көчлеләр бил алыша. Төзүчеләр заманча уеннардан да читтә калмады. Бака аягы киеп йөгерү, туплы хоккей уйнау дисеңме, буларның барысында да активлык күрсәттеләр. Көрәш батырларына килгәндә җиңел үлчәүдә Ойгиз Саубанов, авыр үлчәүдә Руслан Гайнуллин җиңү яулады. 10 август көнне Шәмәрдәндә FM диапазонында Россия радиосы плюс Татарстан радиосы тапшыруларын эшләтеп җибәрделәр. Тантанада Россия телерадио тапшырулар шелтәренең республика филиалы директоры Владимир Якимов, Татарстан мәгълүмат һәм элемтә министрының беренче урынбасары Дмитрий Вандюков, Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов һәм башкалар катнашты. Хәзерге вакытта озын һәм урта ешлыктагы дулкыннарны тотучы радиоалгычлар чыгарылмый. Алар FM ешлыгына көйләнгән. Шуңа да халык Татарстан радиосын тыңлый алмый башлаган иде. Бу җитешсезлек бетерелде. Безнең радионың тапшырулары урыннарда начар тыңлана иде. Теге система алышынгач, кыска дулкыннардан, озын дулкыннардан көчкәч, халык тузды, халык изләде, халык тырышты, халык көтте, һәм шул бәхеткә иштеләр. Хәзер ил буенча FM дулкыннарына көчкәч, тапшырулар ышанычлы барып җитә, тыңлаучыга да ул мирәхәт, аның нервысында бозмый. Әйбәт җыр җырлаганда, әйбәт тапшырулар булганда, мөһим информациялар булганда, радио начар ишетелсә, ул кәефле боза бик. Менә шуңа күрә хәзер андый борчулар булмас дип уйлыйбыз. Хәзер җиһазлар яңа, дулкыннар яңа һәм шушы ышанычлы күчешләр бара. Бу яктан безнең тапшыруларда әйбәт, матур, эчтәлекле, яхшы күңелле тапшырулар да әйбәт, матур булып сезнең янә килеп җитәр. Дмитрий Вандюков сүзләренчә, тагын шундый 5 станция ачылачак. Проект киләсе елга төгәлләнергә планлаштырыла. Мы видим, что проект, который стартовал в январе прошлого года по переводу радио России, радио Татарстан на FM-диапазон, успешно развивается. С запуском этой площадки мы можем говорить, что не только Сабинский, но еще все 5 районов добавились, грубо говоря, в эту общую сеть. И сегодня покрытие Татарстана составляет 84%. Хотим сказать, что проект будет продолжаться, то есть он будет в этом году запланирован запуск оборудования еще на 5 площадках. То есть мы планируем, что до конца года этот процент будет в районе 86, и в следующем году мы этот проект будем заканчивать, чтобы вся республика у нас была переведена на FM-диапазон. Мы знаем, что радио Татарстана имеет своих постоянных слушателей, и мы уверены, что с запуском, с переходом на новый диапазон количество слушателей радио Татарстан несомненно увеличится. Шәмәрдән радио теле үзәгеннән тапшыруларны 7,5 МГц ешлыгында тотарга мөмкин булачак дип билгеләп үтте Владимир Якимов. Это был проект, в первую очередь, наверное, нашего с ГТРК Татарстан, это РТРС, наши российские телевизионные радиовещательные сети и ГТРК Татарстан. Мы понимали, что имея государственное радио России, и то, что УКВ-ЧМ вещание уже прекратило свое существование, и мы решили, что переходим на FM-диапазон. И вот за эти 1,5 года мы сделали огромную задачу, выполнили задачу, что перешли, уже построили 18 станций, и сейчас мы до конца года еще 5 станций, и обеспечим охват 84%. Самое главное, что я считаю, мы сделали, это мы расширили информационное пространство не только радио России, но и радио Татарстана, что наше население смотрит, слушает новости республики, своих городов именно на своем родном языке. Вот это, я думаю, самая главная заслуга.
Район башлыгы Рәис Миңнеханов ФМ ешлыгына күчүнүң мөһимлеген ассызыклап узды. Әйтергә кирәк, халык һәрвакытны тиз арада тормышның нинди үзгәрешләре бар икәнен иртә баштан шуннан башлый, йокы алдыннан шуның белән тәмамлый. Инде шуның берсе ул безнең радио, телевидение, әйтәләр бит, ишеткәннән 10%-ына ышаналар, күргәннән 50%-ына, тотып эшләгәннән 90%-ына. Менә шушы 10%-ны ишетер өчен булса да, дәүләтебез бик зур эшләр эшли. Күпмедер без бүгенге көндә интернет системасына караганда аз гына артта калсак та, но шулай булса да, менә үзегез күрәсез, цифровой радио булу, именно безнең татарныкы булу әле. Инде безнең ул мәсьәләдә аз гына артта калайык, бүтән безнең эфирда цифровойлар бар иде. Инде менә бүгенге көндә безнең республикабызның һәм Россия Федерациясының үзебезнең территорияда кыска арада төрле информацияны ишетәбез, һәм инде безнең телевидениедә бүгенге көндә көннән-көн яхшырып бара, аның буенча инде карау. Безнең шундый ук тәкъдим бар үзебезнең районныкында, межрайонный итеп эшләргә, безнең телевидениебез бар. Инде мен уйлыйм, кыска арада бу радиобыз һәм инде телевидениебез күрше районнар белән бергә матур гына эшли башларбыз. Бер-беребезнең эшләребезне күреп, ишетеп, һәрвакытны кеше эшли торган кеше үзен ишетәсе килә һәм инде кемдер аңа көнләшеп, яхшырак эшләргә, яхшырак тормыш итәргә, ул безнең көндәлек уята торган, дөресен әйтә торган радио ул кешене уята. Күпмедер дөнья мәшәкатьләрен күбрәк сөйлиләр. Шулай булса да, безнең республикабызда ул яктан уңышлы әйберләрне һәм киләчәкне күбрәк сөйлиләр. Ул зур әйбер. Безнең киләчәктә буынны да шушы радио телевидениедә без күбрәк ишетербез, белербез һәм инде матур, уңышлы, яхшы тормышта яшәрбез дип мин уйлыйм. Һәм инде шушы эфирларда аларны ишетеп барабыз дип. Бик зур рәхмәт, кем бу эшләр белән шөгыльләнә. Дөресен әйтергә кирәк, бүгенге көндә булган әйберне күрсәтә белү һәм сөйлә белү ул бик авыр әйбер. Шуның өчен кем бу эштә эшләй, бу зур эш. 162 мең Татарстанда Россия плюс Татарстан тапшыруларын тыңлый алачак. 6 август якшәмбе көнне шәригатьчә киенгән хатын-кызлар, түбәтәй кигән ир-атлар һәм балалар лесхоз бистәсендә узган мөселман сабан туенда булды. Алдагы материалга күз салыйк. Мөселман сабан туе бисмилла сүзеннән башланып китте. Изге Коръән сүрәләрен Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте рәисе мөфти Хамир хәзрәт Самигуллин укыды. Хәйр фатихаларын җиткерде. Бәйрәм чарасында районыбыздан тыш Мамадыш, Чаллы, Теләче мөхтәсибләре, башка районнарда яшәүче дин кардәшләребез дә катнашты. Бәйрәмнең тантаналы өлешен Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миңнеханов дәвам итте. Чарага республиканың баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев та гаиләсе белән килгән иде. Саба районы имам мөхтәсибе Айнур хәзрәт кунакларга Ихлас Татарстан компаниясында чигелгән сөлгеләр бүләк итте. Тантаналы өлештән соң мәйданда төрле уеннар уйнатылды. Шулай ук Сабантуйда пулау, шашлык белән сыйланырга, самавырдан чәй эчәргә мөмкин иде. Сабантуй мәйданында көрәш белән дә хозурландылар. Гомумән, бәйрәмдә күңелле һәм рәхәт булды. Соңгы елларда сәламәт яшәү рәвеше алып баручылар саны арта. Алар физик культура һәм спортны юлдаш итәләр. Төрле ярышларда катнашалар. Физкультурачылар көнен исә үз бәйрәмнәре дип саныйлар. Узган шимбәдә физкультурачылар көне уңайыннан спорт сөючеләр Алим стадионына җыелды. Белгәнебезчә, биредә соңгы елларда зур төзелеш эшләре бара һәм яңадан яңа спорт төрләре белән шөгыльләнү, ярышлар үткәрү мөмкинлеге дә арта. Ярышларны ачу тантанасы барышында Саба районы башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Тахир Шәрәфиев яхшы күрсәткечләргә ирешкән спортчыларга мактау грамоталары тапшырды һәм спорт сөючеләрне бәйрәм белән котлады. Измә мәктәбенең физик тәрбия укытучысы Азат Галиевка һәм ДЮСШ тренеры Илнур Галимҗановка Татарстан Республикасының физик культура һәм спорт отличнигы билгесе дә тапшырылды. Спорт корылмаларының саны арту белән бергә сәламәт яшәү рәвеше алып баручыларның да саны арта. Тренерлар иң беренче чиратта үз укучыларының спорттагы җиңүләре өчен сөенә һәм алар белән горурлана. Бүгенде Сабада бик күп спортивный объектлар төзелде. Рәхмәт безнең Рәис Нуралиевка, шайтып тырышып, менә шушындай
объектлар түзген үшін бик зур рахмат яшьләр өчен. Бүгенгә любой шәһәргә караганда Сабада бүтән мөмкинлекләр бар. Аллаһка шөкер, дәнешендә шулайрак шунда объектлар төзелсен. Бик күп достижениялар бар. Инде шушы бәләкәй Сабадан паралимпийский чемпион булды безнең. Боксерлар булды, волейболистлар, баристар дип әйтик. Менә быел көрәш безнең бик уңышлы гына булды. Рейтинг буенча почти без 3нче урынга мендек. Балалар арасында көрәш буенча республика буенча 1нче урын алдык. Бик зур рәхмәт көрәш тренерларына. Шулай ук минем әйтәсем килә бокс тренерларына, әйбәтләп выступать в спартакиада 1нче урын булдылар. Мин инде олардың айтасын, ол тренердің айтасын кейін, бүтін тренерлер, которые действительно спартакиадада, первенствода бірінші алған үшін шу Сабар районының данын оға шағырған үшін бик зур рахмет оларға. Физкультурачылар көнендә уңышларга ирешкән спортчыларны да, үз көчен сынап карарга килүчеләрне дә күрергә була иде. 15тан артык команда, 400 спорт сөйүче катнашкан бәйрәмдә ярышлар киеренке барды. Димәк, көчле көндәшләр бар һәм масса күләм спорт үсеше турында да сөйләп була. Шуннан да елның елында 2013 елда безнең программа эшли башлады спорт площадкалары төзү буенча. Безнең Сабар районында ким дигәндә 2-3 площадка сафка бастырыла. Кулланышка тапшырыла дип әйтергә кирәк. Бу чыннан да физкультурага яшьләр, өлкән буын вәкилләр тартылышы өчен бик зур этәриш булды дип әйтәсе килә. Шөгыльләнүчеләр саны авылларда да безнең ел арта спорт площадкалары буш тормый дип әйтергә кирәк инде. Быелгы елда без инде менә Корсабаш авыл җирлегендә төзелеп бетеп килә спорт площадка. Килдебәктә урам тренажерлары куелды. Кибәче авылында баскетбол площадкасы салды. Шулай ук Шыңарда баскетбол, волейбол һәм урам тренажерлары площадкалары куелды инде. Алар чыннан да халыкка кирәк. Менә алдагы елларныкында да төзелгән авылларда халык шөгыльләнә һәм имзаларны менә шу Сабар районы күләм үткән ярышларда күрәбез инде. Сабабаш төп мәктәбенең 4нче сыйныф укучысы Руфина Шәрифуллина 3 ел инде фигуралы шоу белән шөгыльләнә, ләкин һәр спорт төрендә ярата. Бәйрәмдә ул йөгерү ярышында катнашты. Мин фигура катанияны бик яратам. Үзем йөгерәм дә, сикерәм дә. Тренажерлар янында кеше айрыша күп. Биредә гер күтәрү, турникта тартылу, кул көрәше ярышлары үткәрелде. Мин бүген 16 килограммлы герне 72 тапкыр күтәрдем. Бер колга 30, остальное 42-не направо. Нәтиҗәләр бик яхшы, чынлап тагын менә инде бик нык әзерлекле, билекләрендә көч булган җегетләребез бик күп, бик матур һәм дөрес итеп үзләренең осталыкларын башкаралар. Бу нәтиҗәләр бик яхшы күрсәткечләр. Инде бу егетләребез безнең республика күләм ярышларда да кул көрәше, турникта тартылу һәм менә бу инде подъем переворот дип әйтәбез, бик яхшы башкардылар һәм нәтиҗәләр бик яхшы. Ярышларның аның бөтенесеннән кызык инде, чөнки инде үзеңнең дустыңа я булмаса командаңа җанатасың кары ярыш үзенчәлекле, аның үз азарты, үз кызыгы бар. Шуңа күрә бөтен ярышларда кызык, әмма инде менә бөтен ярышлар беткәннән соң инде без һәр бөтен кеше кычкыра уратып алып үткән елларда инде канат ярышы бик динамичны, бөтен халыкны җыеп ала торган ярышларның кульминацион ноктасы булып торадыр. Баскетбол, пляж волейболы мәйданнарында да көрәш кискен барды. Кемдер нәтиҗә өчен, кемдер үзен сынап карау өчен генә катнашса да, спортта һәр вакыт көчлеләр һәм җитезләр җиңүче була. Ул арада кайбер уеннарның җиңүчеләре дә ачыкланды. Любой вид спорта белән шөгыльләнергә була, основной үзегә удовольствие алырга кирәк. Ул ходьба буламы, үзеңә легкий бег буламы, шул спортзалга килеп специальный упражнение эшләргә кирәк для тонуска китерү безнең брюшной пресс основной һәр көнне куллана торган тормышта спинные мышцы, арка мышцаларны ныгытырга кирәк, чтобы безнең осанкалар вперед не падали, спину держим, күбрәк кемнәр сидячий образ апара. Аларга әлбәттә шундый күнегүләрне эшләргә кирәк. Башта турникка менгәнче удовольствие бирәм, күтәрелеп киткәч, аннары җиңәм дип катнашам инде. Сразу җиңәм дип катнашсам, ул булып чыкмый. Миндә кемнекенчиктер соперниклар бер кашына недооценивать ярамый, сразу керәм дә җиңәм дип булмый. Һәр кеше шөгыльләнә, без савада бөтен уңайлар бар. Шунлыктан формада булырга тырышабыз.
Физкультурачылар көне елга бер генә мәртәбә үткәрелсә дә, райондагы спорт корылмаларының ишекләре һәркем өчен дә ачык. Җаның теләгән, сәламәтлеген рөхсәт иткән спорт түры белән даими шөгыльләнергә була. Физкультурачылар сафына басарга бер кайчан да соң түгел. Олысы кишесе катнашкан бәйрәмдә шуны тагы бер кат раслады. 9 август көне Сабаның Олимп стадионында Сабагыры кубогына ашык футбол турниры булып узды. Турнирны башкарма комитет җитәкчесе Равил Гасимов ачып җибәрде. Ул барлык катнашучыларга җиңү теләде һәм спорт белән шөгыльләнгән кеше тормышта да үз урынын таба дигән сүзләрне әйтте. Турнирда Саба, Кукмара, Орша, Биектау, Теләчедән 2003-2004 һәм 2007-2008 елгы яшүсмерләрдән җыелган 8 команда катнашты. 2003-2004 елгы яшүсмерләр арасында беренче урынны Саба командасы яулады. Икенче урынга Орша, өченчегә Яулаштау, дүртенчегә Теләче командалары урнашты. 2007-2008 елгылар арасында беренче урынга Биектау командасы чыкты. Икенчедә Саба, 3тә Орша, 4тә Кукмара командалары. Җиңүчеләргә кубок, медальләр һәм акчалата бүләкләр тапшырылды. 11-12 август көннәрендә Аргамак картодромында картинг буенча Татарстан Республикасы чемпионаты булып үтте. Ярышларда 182 спортчы катнашты. Бәйге КЗ-2, Rodex Max Mini, Super Mini, Rodex Max Junior, Восход, Пионер, Кадет, Национальный Junior, Национальный А классларындагы карт машиналарында барды. Ярышларның ачу һәм ябу тантанасында районның башкарма комитет җитәкчесе Равил Гасимов катнашты. Ярышларны ябу тантанасында физкультурачылар көне уңайыннан Олимп спорт мәктәбе укытучысы тренеры Илгиз Насибуллин Саба муниципаль район башлыгына мактау грамотасы, Саба мөмкинлекләре чикле балалар интернаты мәктәбенең физкультура укытучысы Айдар Карамов Татарстан Республикасының спорт һәм физкультура отличника билгесе, Нарат Боз сарае тренеры Вячеслав Новиков грамота белән бүләкләнде. Саба карт машинасы остасы Илнар Галимов республика чемпионатында уңышлы чыгышы белән сөендерде. Кадет классында ул 3-нче, Rodex Max Junior классында 2-нче урынны алуга иреште. Шушы көннәрдә пляж волейболы буенча Саба районы чемпионатының соңгы уены һәм җиңүчеләрне бүләкләү тантанасы булып узды. Барлык катнашучылар да тырышып волейбол мәйданы кырында уйнады. Җиңү теләге барысында да бик көчле булды. Бүләкләү тантанасында Саба район яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге җитәкчесе Ирек Гарипов катнашты. Нәтиҗәләргә килгәндә, зона буенча ир-ат командалары арасында беренче урында Сабагаз, хатын-кызлар арасында Исполком, пляж волейболы чемпионатында ир-ат командалары арасында беренчелеккә яшьлек командасы урнашты. Хатын-кызлар командалары арасында Исполком командасы беренче урынны яулады. Бүген сезгә җиткерәсе яңалыклар шулар иде. Без сезнең белән сау булашабыз. Саба дулкыннары телевидениесе үз эшен алга таба дәвам итә. Бездән аерылмагыз.